Жаңалықтар шығарылыш өз ішін башлап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, қайырлы кеш. Депутатлар шәһәр советі отырышына әзірлене. Зор сессияда ненде сұраулар қаралашақ. 65-03 йортында түзіліш ішлері яңартылды. 2011 елдан берлі түзілуші объектіні кім тігәлер? Простата безі рагы білен аурушылар соны орта. Иратларына бұшлай диагностикаға шақыралар. Бүгін шәһәр советінің даими комиссиялары отырышы уздам депутатлар йомғақлау отырышының күн тәртібін білгіледі. 21 февральда Башқарма комитеті жетекшісі, контроль исәплеу палатасы жетекшісі, финанслар идарәсе жетекшісі орынбасары хисап тұташақ. Бүгін депутатлар һәм шәһәр жетекшісі олардың шығышларын тулыландыруны сұрады. Наил Мәхдиев Башқарма комитеті жетекшісіне шығышына балалар сырхауханаларының филиаларын бұлдыру турындағы планлар турында мәгълүмат істеуін сұрады. Алар 65-63 комплексларда барлыққа келешек. Надо запроектировать так, чтобы на первых этажах была возможность точно по такой же схеме, как в Замелекесье, открыть офисы врачей детской именно поликлиники. Неплохо получилось в Замелекесье, я думаю, этот опыт нужно обязательно повторить. Депутат Сергей Яковлев йомғақлау отырышында күзету тегермеші турында да шығыш істеуіні сұрады. Ол жеңу паркындағы жеріні законсыз бергеннер деп саны, әмі жауапны ұзақ күтерге туры келмеді. Ринат Абдулин аңлатуынша 2015 елда ғыстағы тегермешінің мәдениет һәм ял паркы жеңу паркындағысын инвестор сатып алған. Қазір инвестор муниципаль жеріні арендаға алып тұра. Келішу негізінде іште. Шулайда прокурор текшіру уақытында шартлар бұзылғанлығы ашықланған. При проведении анализа данного договора были установлены определенные недочеты в одном пункте, в том числе по оплате за пользование земельным участком, в связи с чем в октябре 2017 года были отправлены претензии по оплате за пользование земельным участком. Башқарма комитет суд аша инвесторға 1 миллион 800 сум көлемінде шикаят білдірген. Бұл хәлні прокуратура текшірешек. Йомғақлау отырышында шалының барлық өлкелерін қарайышақлар. Шул есептен көп балалы гаиләләргә ярдәм итү, яшь ярымнан 3 яшькә кадәрге балаларны бакча белән тәэмин итү сораулары да каралачак. Утырыш 21 февральдә иртәнге 10-да балалар һәм яшьләр иҗат сараенда узачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 65-03 йортында түзу эшләре яңартылар. Татар информ мәгълүмати агентлыгы хәбәр итүенчә, Мәлеге Кара Республика премьер-министры орынбасары Рөстәм Нигъматуллин катнашында узган оператив җыелышлардан соң кабул ителгән. Исегезгә төшерәм, 123 фатирлы йортның төзүчесе фон оешмасы иде. Аның җитәкчесе Анатолий Ливадага карата хәзер тикшерү алып барыла. Йортның майданы 23,5 квадрат метр. Төзелеш тәмамланганнан 2011 елдан бирле 129 кеше көтә. Хәзер объект сак астында артында эшләр башланган. То есть начались работы по проведению теплотрассы? Да, теплотрасса, канализация, водопровод. Потом кран поставят, будут делать. Что за организация? Профит. Все от профита, да, идет, получается? Да. Они будут достраивать, да, объект? Ну, походу, да, я не знаю ведь. Профит нас нанимает. Бүгін Яршалы педагогия университетында жетекші алмашында Фейруза Мустафина лайықлы ялға затылды. Закон бойынша білім беру учреждениесін 65 яштан узганнар жетекли алмай. Бүгіннен ректор вазифаларын вақытлыша Эльфинур Галиакбарова башқарашақ. Моңа қадар ол башқарма комитеті жетекшісі орынбасары, финанслар идарәсе жетекшісі еді. Эльфинур Галиакбарова доцент, иқтисад фәннәре кандидаты. 2018 ел Татарстанда ирләр сәламәтлеге елы дип игълан ителде. Чөнки бүгенге көндә ир-атлардагы яманшыш авырулары арасында беренче урында простата безе рагы тора. Авыруны кисәтү һәм алдан ачыклау максатыннан бу шимбә 17 февральдә 3-нче поликлиникада ирләр сәламәтлеге көне уздырыла. Иртәнге сәгате 9-дан көндезге 2-гә кадәр 3 табиб-уролог халыкны тикшерәчәк. Анализлар, онкомаркер, УЗИ барысы да бушлай. Диагностикага алдан язылырга кирәк. Моның өчен 3-нче поликлиниканың мәгълүмат стойкасына мөрәҗәгать итә аласыз. Сәламәтлек саклау идарәсе алдында безнең шәһәрдәшләребезнең сәламәтлеге беренче урында тора. Шуңа күрә біз төрле акциялар уздырабыз безнең шәһәрдәшләребез өчен. Күптән түгел кенә кардиология буенча уздырган идек. Бу атнада урология чирләве, чирләрен ачыклау турында сүз бара. Алдагы вакытта тагын башка акциялар тагын уздырабыз.
Татарстанда яшәүче ул хатын-кызлар өчен өстәмә түләүләр кертелгән. Авылда 3 ел яшә, беренче һәм өченче баласын тапкан хатыннар республиканың яңа төр өстәмә түләвенә ия була. Карарны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов 9 февраль көне имзалаган. Авылда яшәп, беренче баласын 25 яшькәчә тапкан хатын-кызлар 50, өченче баласын 28 яшькәчә тудырган әниләр 100 мең сум өстәмә түләүгә дәгъва кыла ала. Ике очракта да төп шарты булып, хатын-кызның авылда 3 ел яшәү тора. Әлеге категорияга караган хатын-кызлар 2018 елның 1 гыйнварыннан соң бала тапкан булса, социаль яклау бүлекчәләренә 6 ай дәвамында мөрәҗәгать итә ала. Гариза 10 көн эчендә карала. Быел шәһәрдә ул хуҗалыгы ярминкәләре төзүче стадионы янындагы мәйдандагына узам. Үткән елларда да ГЭС бистәсендә якын тирә районнардан фермерлар үз продукциясын тәкъдим итте. Товар да сатучылар да җитәрлек иде, әмма сатып алучылар турында алай дип әйтеп булмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Сатучылар ярминкәдә кеше аз дип зарлана. Биредә Түбән Кама, Алабуга, Тукай һәм башка районнардан фермерлар килгән. Сатуда ит, сөт ризыклары, бал һәм башка товарлар. Барлыгы 24 тонна. Продукцияның сыйфаты, бәясе күзәтү астында. Кисәтүләр юк, әмма халык та экологик чиста продукцияны алырга ашыкмый. Бүген халык юк, йөрмәде. Ни өчен икәнен белмим, дөресен генә әйткәндә. Киләсе атнага ышанып калабыз инде, халык булыр дип. Шул гына. Кешеләр әз йөриләр. Әйберләрне сатасы килә. Нигездә ярминкәгә Комсомол районында яшәүчеләр килгән. Ит һәм сөт артыннан шәһәрнең икенче башыннан ГЭСка кадәр килергә теләмиләр. Безгә әтәбит 10нчы комплекс, 8нче, 9нчы комплексларга более-менее әйбәт килергә. Уже юлның тиякларында чана белән чыга алмыйсың. Булай яраграк инде кешегә. Фермерлар алып килгән продукцияның яртысыннан артыгын диярлек кире алып китте. Әмма икенче юлы сату яхшырак булыр дип өметләнәләр алар. Киләсе ярминкә 17 февральдә иртәнге 8дән көндезге 3кә кадәр төзүче стадионы янында узачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хизматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-мин булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. На все работы дается гарантия от производителя. Именно мы являемся единственными представителями Кировской обувной компании в городе Набережные Челны. И будем принимать вашу обувь на реставрацию каждую неделю. Ждем вас 14 февраля в ДК КамАЗ. Любишь? Покажи! В корпорации Центр и Селдом скидка 14% на второй товар. Например, стиральная машина за 13 333 и пылесос Samsung всего за 6 440. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.